Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Шушы көннәрдә үзләренең гомер бәйрәмен билгеләүче һәр көнне дә ихластан котлыйбыз. Исәнлек, саулык белән хәерле гомерләрдә яшәргә насыйп булсын дибез. Безгә бүген бер котлау хаты килеп иреште. Әйдәгез андагы матур теләкләр белән бергәләп танышыйк әле. Сезгә хат язуыбызның сәбәбе 22 сентябрь көнне әтиебез Миңнемуллин Сагыйдулла Гафиятулла улына 60 яшь тулган көн. Кадерле әтиебез, гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык. Сине 60 яшь тулу уңайы белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып олы юлга чыгарганчы әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син, әти, безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанышыбыз, киңәшчебез, жылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әтиебез, син балаларыбызга да ягымлы дәү әти. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп, яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең-мең рәхмәтләр сиңа. Әти, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул. Безне сөендереп, озын-озак яшә. Без бит сине яратабыз. Бар өй эшебез белән. Горурланып куябыз, газиз кешебез белән. Ярый әткәй, син бар әле. Таяныч син, терәк син. Җиңел чакта без дә батыр, авыр чакта кирәк син. Үзеңә дә авыр чаклар буладыр, түзәсеңдер. Бала күңеле далаларда диләр бит, беләсеңдер. Без ялгышсак, кичерәсең, күңелең киң, беләбез. Кичер әткәй, сиңа күбрәк ярдәм сорап киләбез. Каушабрак калсак кайчак киртәләр тирәсендә, җитә бер җылы сүзең дә, җитә бер киңәшең дә. Сүзең түгел, шелтәле бер карашың җитә кайчак. Гомер юлыннан барганда салулый нитә калсак. Рәхмәт, әткәй, бу дөньяда булганың өчен рәхмәт. Безне саклап, яклап торган кулларың өчен рәхмәт. Ходай сиңа озын гомер, гомерлек, шатлык бирсен. Кайгы хәсрәтсез тормыш, бәхетле картлык бирсен. Көндә бәйрәм булмаса да, көннәрең бәйрәм булсын. Теләгебездән дә уң син, үзебездән дә уң син. Төрле чакны күргәнсеңдер, йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез булып, әти бәгърем, олы шатлык, нык исәнлек белән озак яшә безнең арада. 60 яшь ул әллә ни күп түгел, тырыш, әйдә, 100-гә җитәргә. Язсын 100-гә җитеп шатлык белән бергә-бергә гомер итәргә. Иң изге теләкләр белән әниебез һәм барлык туганнар исеменнән кызың Ясминә. Иштуган авылында гомер итүче Сагыйдулла абыйны туган көне белән ихластан без дә котлыйбыз. Гаилә тигезлегендә, балалар игелендә,
сәламәтлек белән яшәргә насыйп булсын сезгә. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Җырлы бүләк тапшыруы бүгенге ахырына якынлашты. Сездән килер көннәрдә дә якыннарыгыз исеменә менә шундый якты теләкле, җылы эчтәлекле котлау хатлары көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Сау булыгыз!